Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Сез Яңа Гасыр телеканалында татарча диктант проектының карысыз. Минем исемем Гөлнар Сафарова. Узган ел татарча диктант акциясе онлайн форматта бірінші тапқыр үтте. Һәм диктантны бүтін дөнья булып 378 875 язды. Әлеге диктантны язарышын бүтән дөнья булып 2300 мәйданчы оештырылды. Бүген исә без диктантны онлайн форматта Татарстан Республикасының Милли китапханәсендә язачакбыз. Хәзерге вакытта без Татарстан яңагы сәттә НВ планета телеканалларында туры эфирне башлап җибәрәбез. Бу минутларда безне бөтен бі дөнья татарлары қори һәм хәер теләгән кеше онлайн диктант актәсендә килеп кушылып, өзінің күчен сынап, билемен тикшереп قарыя ала. Шуллай бу ел беренче тапкыр сез диктантны гаджетларыгыз аркылы клавиатура ярдәмендә дә яза аласыз. өчен төбәндәге сайтка рәхим итегез акцияны оештыручылар Бүтін дүйнө татар яшләре форума бүтүн дүйнө татар конгрессы башкарма комитеты казан федераль университеты филология һәм мәдәният ара Института, институты яңа гасыр телерадио компаниясе

телләрне соқлоу, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла башлады. Бірінші тапқыр «Тотарша диктант» акциясы 2015-ші ілда «Бытын дыньо Тотар» яшлари форума «Креатив Тотар» активистлары инициативысы біла уздырылған бұлса, 2020-ші акция «22 ил» хам Расийның іллиге йоқын түбэгінде яшауше милетташлари біз қотнашында узда. Нәтижаде «Тотарша диктант» аудиториясы бытын дыньо абуйлап 800 000 кишден ортып китте. Диктант үш этапқа бөлініп яздырылаша. Бірінші диктант Татарыстан Республикасы үшін, үкінші диктант Расии түбәкләрі үшін, һәм үшінші диктант шетілді яшауші милләттәшләрі біз үшін қаралған. Татарыстан түбәкләрі үлішінің студию құнақлары білән танышық. Васыл Шайхразиев, Татарыстан Республикасы премьер-министры Урынбасары, басары, бүтін дүнія Татар Конгрессының милли шура рейсі. Васыл ғайш, сұңғы қошан езғаныңыз есігізді

э безгә барәр bilim керәк. Татар телен уку, татар әдәбиятында сөйләшү бик мөһим. Менә диктант тегәндә ол һәр вакытта да шуны да күрсәте белә бит инде. бізнің безнең күп кона милләт ташлар яки бүтен милләт кишләре татарча бик матур сөйләшәләр, яки бик матур болмаса да бары сөйләшергә тырышалар, ләкин без әйтабез инде үзе бізнің тилне шалар өчен алып бары ін менә язған китапlarıрыбыны журналары bizны газетла оқыршен миләттәштәр һәм бтә милт кішеі әгідә татарстанды яшәгендә татар тем ббіүшшеләрін алар инде уқыда белергә ккерәк язада белергә кәк сөйләшдә белергә керәк ұ кре бізні үчін бик мұххим һәм инде хақтан да мен Ул татарша диктант сону язучыларын қорасан, Сыпханалла. Ел сайын бір неше топқыр ортып баралар. һәм инде мәне сонғысы бұлтыр біз инде теге пандемия болғаштын. онлайн форматка күш интернет аша, телевидение, радиолар аша, һәм кісә телефонны, кәрәзі телефонлар деп әтімін, аннан да язырға мүмкіндіклер тұтырғаштын, тіләушіліклерін соны бірмә бір артты. Минә бүгенге көндә без инде күпкөнья өлкәләрдән җитәкчеләрнең катларын алабыз. Без аларга ярдәм итү турында сораганып, үзем имза беләҗи бергән Алар барсыта шатланып, рәхәтләнүп, безгә ярдәм итәргә теллиләр. Хәм мәдәният министрлыклары, мәгариф министрлыклары, мәктәпләрдәме, үзәкләрдәме безгә булмалар биреп, шундый мөмкинлекләр бирерләр.

татарны эшеше диктантка шакырып, уңга шартлар тудырып, шундый мөмкинлекне берегә. Һәм менә без карадык да да вакыт буенча, көннәр буенча, шит илләрдә, өлкәләрдә билек генә авырлык туа Без инде һәр вакытта да шинба көнен яздыра идек. Агарак та шинбак шайталар без бара алмыйбыз ди. Без дибагшага интернет юк ди. Безнең илдә ул вакытта ял көне безгә килергә ярамлы биналар бикле дигәчтән, шуңа күрә біз инде быел 3 көнгә буйдык. Җумга, шинба, якшанба. Шул вакытта халыбызга уңайлык булсын өчен, шушы көннәрне өлкәләроша, илләр аша булып күстәттек. Ләкин бу уңайлык да, Безнең татар кешеләре яки бүтән милләт кешеләре дә хәр көнөндә килеп яза алалар. Бир гына тапкыр язарга һәм анда эш текс булгачтан, әгәр дә миңа кызыксынук тудыра икән, мен аны 2 көндә язалам. 3 темердә язалам. Шул вақытта син инде э соны алы буенча бер генә тапкыр кыласын кайбер сайтлар аһа булар истарганнар эш көн яздыкта эш көн яздыкта әйе эш көн керде юк аның берсе генә керәчәк ләкин без аңа милләткәшкә күрсәтә алабыз менә Татарстан өчен Башкортстанда яшәүче татарлар өчен тема иң тәге тәләпле килеп чыга. Бүтән өлкәләр өчен инде без бәле кигән аларга мөмкинлек біз без җиңгәләрәк текс белән. Әшит илләргә инде анда җиңгәләрәк килеп чыга. Шуңа күрә менә син иш менә шушы иш көнендә язып, иш текс белән иш төрле билге ала аласың үзеңә. Үзеңнең белемеңне сынап карагасың ни дәрәҗәдә син яхшы беләсең татар телен. Һәм әйтәсе без килә инде менә шушындый Біз без бетендә диктант язгандан соң, милләт ташлары актив бала җитәкчеләре белән сыйрашабыз. Менә ничек геректип иҗинлерак азырга була. Ничек дирсезгә уңгай шартлар тудырырга тиеш дип әйтабыз. Менә бу елгы безнең тәкъдим иткән формат бу инде менә иң зур тәкъдимләрне һәм мөмкинлекләрнең бер танаын алып җиттек. 3 көн тема белән һәм һәр берсендә дә катнашырга була. Илшат Әминов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Яңа гасыр телерадио генераль директоры. Илшат Әминов, узган беренче тапкыр онлайн форматта диктант язып карадыгыз, нәтиҗәләр белән таныштыгыз, ничәлеге яздыгыз? Нәтиҗәләр белән таныштым, үземдә булсын, чөнки беләсезме, менә без инде рус мәктәбендә укыдык, анда күбрәк сөйләшергә ирендек, менә мин теге татар телен табеге белән дип әйтәрем дә қайтып кайтып менә беләсезме диктант язганда грамматика кирәк екен телен ничек менә төзелешен нигезе дигә нигезе кирәк әйе менә битне җөмələләрнең төзешен анда падежларны ничек менә шул әйберләрне барысы да керек кирәк чөнки менә монда билемнәр җитми менә аның өчен хәзер инде теге яңадан мәктәпкә кереп булмыйм укырга кирәк менә татар китапларны укый башласаң ол теге грамматика әйберләр сиңа теге подсознание акробиата. Шуна куре мне укрга кирек, газетлер укрга кирек, китаплар укрга. Мухим китап укрга кирек, чунки янсыз татар телен якшы итеп ангнап, хам якшы итеп сирашып табу. Дрюз, я из процента сизим ле бу татар ше диктан актис на аның алганда, анун тенденсы се турнда нерсей талас. Кирек мол, тел усешинде нинди бик роли бик зор, э без бит кой вакыт диге хаман мәякубкына безнең коллегалар әйтәләр әйдәгез гади телдә сөйләшәлек әйдәгез мә шаар телдә сөйләшәлек анда бит инде рус бар төрле сүзләр яңа топонимнар да бар яңа теге яңа ягъни гадилекә кыска җөмләләр һәм чәп товар кул бар барсы да бар әйдәгез сул телдә сөйләштек дип әйтәләр юк ярамый чөнки без татар телен хаманның бойлыгын җугалсак анан соң бит инде телен анасы беләне дигә Рүз телдә сөйлешә башласак бит тә аның байлығы бит ул бит культураны саклай. Чөнки бу телне сакламасак культурамыда саклап булмый. бізні тарихны да саклап болмай. Нәшә ул шул шукаты бәйләнгәнме ди. Шуңа күрә дигә руча әйткәндә инде ул упрощать нельзя. Тирли булырга тиеш, бай булырга тиеш. Бай булгач инде ул гадә генә булырга берничә гап мөмкин түгел. Аллаһы язабыз. Яхшыра буратыш дип соңлыйм. Я, карарыбыз. Ленәрия Мөслимова, бөтендән татар яшьләре форумы рәисе. Ленәрия безнең тамашачыларга, безнең белән хәзерге вакытта диктант язучыларга татарча диктант актенең концепциясе турында сөйләп китәле. Чыннан да, бу біз концептуал яктан да килдек әлеге чарага. А, бер тел дүрт графика дип атала. Чөнки татар алфавиты ул бете инде безнең көннәргә хәрефләре белән килеп җитте. Өз тарихында татар язуы дөрт тапкыр алышынган. Шуңа күрә инде бу татар язуының тарихына куйтып калу. Менә без күпкене күрәбез, әбиләребезнең фотографияларыда гарип мосланда язылган, ә милек кем безен укый алмыйбыз. Шуңа күрә без инде таныту, яшьләргә тагы да популярлаштыру ягыннан шушы концепцияны чыгарыдык. Шулай ук без 24 сәгать дәвамында кулларда безнең смартфон Шуңа күрә самолетта очып китеп барғанда да кесә телефонын чыгарып, татарча клавиатурасы аша диктантны инде шундый онлайн рәвештә язып булуы быел мин уйлыйм да күбрәк кеше җәлеп итер. Чөнки без диктантны 6 ел элек уздыра башлаганда 200 кешедән башлаган идек. Шынан бұл позитив шораға, акцияға әуірілді. Шынан да география сұйылдан ел кенәйі, қәм сонлары да аның геометрик прогрессия да өсіп бара. Құшылығыз бізге, дұзлар, құшылығыз біне қазір өк бізнің білен бірлікті диктант язаласыз. Хөрмәтле Құрметлі милеттішлер, туғанлар, дұслар, туған тілі бізні сиуши кардашлари биз. бір бир йыл узып киткан, биз тағын сіздің білян татарша диктан язарға утырабыз. Сіздің білян бірге республикабыздың житакшылари, жамағат үйушмалары, вакиллари да килди. Мен аларны үстэл янына шақырам Рәхим етегіз.

Қадибибіз Гумар Бәширов сузларына мэшхур композиторибыз Сара Садыковы «Жи деген, шишме деген жыр» язды. Хам бу жыр інди ниша диста ёллар бойына біздің халкибызның иң яратқан әсәре боларак яңгырай. Гумар Ага Баширив шушы жырның нишик тууы турында Үзенең хатирәләрен язып калдырган. Шишмә моңа нишек җыр булды дип атала ул. Бүген шушы әсәрдән бер кичкенә генә үзек тәкъдим итәбез. Башта мин аны укып чыгам. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән баетылганнары гына озын гомерле була. Нишек язарга шундый жырны? Күчле тәсир итердәй шундый тылсымлы сүзләрне нишек табарга? 3-4 көн буе Аққыш күле урманнарында Фақат шул хакта уйланып, долқынланып йөрдем. Шулай уйлана, изләнә, дулкынлана торгач, тора бара бер җыр тулайым пайда булды. Ләкин мин язганнары сүз генә бит тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лайықлы музыкага салырга кирәк иде. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Жырны тагында тирәнрәк, тагында газизрәк яңа хисләр кишерешлер белән байытқан иде. Жырның соңғы юллары ни сәбәпле шул кадәр күчле тәсир итә икән? Йоқ исә, булай карауга уга дигән сүзләр бит. Шыннан да уга дигән сүзләр. Сез каласыз инде, без китабыз, без китабыз Ирак илләргә. Үлкен буын яхшы хәтерлидер. Элек ир атның байтағы хатынын, балаларын қалдырып, егетләр сүйген ярларынан айрылып, шитке эш үзләп китергә мәжбур болған. Демәк, халықның байтақ үлішінің ярты ғымыры, үзәкләріні үзә, үрекләріні сықрата тұрған айрылышу сағышы белән қауышу шатлығы арасында узған. Элек ilik электән қанға сиңеп калган әнә шул моңсу, авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да җаннарны тетрәтеп җибәрә. Кем белә, бәлки ул миллион еллар агып яткан шишмәләребез моңдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Бәлки халыкның шишмәләргә булган тирән мәхәббәте ана шулай җиргә күчкәндер. Менә шундый бик матур тиекст. Ихтибар иткәнсездер, дине түгел, яңгыл түгел. Түгелме? Юк, яңгыл түгел. Ә, ихтибар иткәнсездер, кайбер авыррак сүзләрдә шурый. Менә аларға ихтибар итеп алып, бергәлеп, тәсир итә дигән сүз бар. Тәсир, ягъни йогынты ясау, йогынты ясы дигән сүз. Менә монда кыйынлык тудыра ортадагы э авызы. Ягъни тә дип әйтәбез дә, электр дигәндәге э авызын куябыз. Һәм инде сир дип язып битерәбез. Тәсир, ягъни ортада электр дигәндәге Мәне шунды, э, хәрифі була факат факат бу олмассыз алма сүзләре хадиттә бездә сингармонизм законына буйсындырып кабул ителә ләкин бу ширакта олай түгел э фа ягъни беренче иҗекте э ягъни нишке э ә икенче иҗекте о факат ягъни һәм инде ахырда әлбәттә нишкалек белгесе <laughs> Әдіп езірейм. Әйе. Вәй да деген сөз қиынлық тұдырға мүмкін. Бұ барлыққа келе, алдына келе деген мәғінәні білдіре. Міне мұнда да шул сен гармонизм законы сақыланмаған олған уақытта. Бірінші ежекті ә, екінші ежекті а, ауазы языла, қарифі языла. Вәй да. Мүрәжіғ Мүрәжіғат сөзі де тудыра қойшықта, Мұнда енді бірінші езекті ө мұражағат, ондан екі езекті ә, сонғы езекті а ауазы, һәм оқырда нүшкәлік білгісі. Ғазиз, бұл да сөз, бірінші езекті а ауазы, яңғыры, екінші езекті и, нүшкә, и, ғазиз. Шул қадар, э бу сүзне ничек авырлык тулырга мөмкин айрым язылама әле кушылыпмы шул кадер кушылып языла бу җыракта шул кадер һәм шаят сүзедә минемчә яраз кыйнырак булырга мөмкин ша ят монда инде ша авызыndan соң а аndan соң инде ярты дигәндәге я т

Шишмәге багышланған жырлар аз түгел. Біздің халықта Шишмәге багышланған жырлар Оз түгел. Шишмәге багышланған жырлар, оз түгел. Әммә алардың халык күңеленнән нур алып Әммә ларның халык күңеленнән нур алып. Тирән тойғолар белән байытылғаннары ғына тирән туйғулар белән баятылганнары гына узgın өмөрле була узgın өмөрле була нишәк язарга шундый җырны Нишек ярға шундый жырна. Күшлө тә сир итәрдәй, талсымлы тылсымлы сүзләріне көшлө тә сир итәрдәй. Шундый тылсымлы сүзләріне. Нишек табарға? күшлі тәсір етер дей шондай талсымлы сөзлеріне нишек табарға нишек табарға сұрау үш дүрт күн бойы үш дүрт күн бойы Оққыш күлі ұрманларында күлі ұрманларында o қыш кули урманларында, феа қат шул хоқта уйланып, феа қат шул хоқта уйланып, дол қынланып юрдым. Шулай уйлана, Дол кылган ал Шулай уйлана, излене Дол кылган ал турغош Тура-бора бер тулайым пейда булды Тура-бора бер

Бәре җир тулайым пейда булды. Яғни барлыкка кинди. Ләкин мин язғаннары сүз генә бителе. Ләкин мин язғаннары сүз генә Тулы мәңнэсіндәгі жыр булып янгырасын үшін, Тулы мәңнэсіндәгі жыр булып янгырасын үшін, Аларны узләріне лайықлы, Аларны узләріне лайықлы, музыкаға салырға кирәк иде. Музыкаға салырға кирәк иде. Мин сүзләріме музыка язуны үтеніп. Миин сүзләримә музыка язуны үтееп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Музыка язуны үтәнеп, әй үт сүзләргә музыка язуны үтәнеп, Сара ханымга мөрәҗәгать музыка язуны үтәнеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Нә, хәзер Сара ханымга Сара ханым, бу күендә. Сара ханым, бу күендә. Сүзләр ярдәмендә әйтү бире алмаганнарыны да әйткән. Сүзләр ярдәмендә әйтү бире

Газизрәк яңа хисләр. тағында җөрне, Тағында тагында тирәнрәк. Тагында газизрәк яңа хисләр. Кишерешләр белән баеткан иде. Яңа хисләр кишерешләр белән баеткан иде.

ни сәбәпле шул кадәр көчле тәсир итә икән? Ни сәбәпле шул кадәр көчле тәсир итә икән? Юк исә, булай карауга гади генә сүзләр бит. Юк исә, Былай қарауға. Оға деген әсіздер бит. Шыннан да оға деген әсіздер. Шыннан да оға деген Сез қоласыз инде б китәбез Сез қоласыз инде Біз китәбез Бз китәбез Ирак иллергә Без китәбез Ирак иллергә. ülken буын яхшы hatırlidir. Ülken буын yakşı hatırlidir. Elik ir baytağı hatının Elik ir baytağı хатынын балаларын қалдырып, елик иратның байтағы хатынын балаларын қалдырып, егітлер сүйгән ярларыннан айрылып, егітлер Сигән ярларыndan аерылып шитке эш излап китергә мәҗбүр болған. Шиткә эш излап китергә мәҗбүр булган. Шиткә, шитке эш излап, эш излап китергә мәҗбүр мәҗбүр булган димәк халықның байтақ үлешенең ярты гөмере димәк халықның байтақ үлешенең ярты гөмере үзәкләрне үзә үзәкләрне үзә

Кушу шатлығы орасында узған. қааушу шатлығы орасында узған. Элі электән қонға сиңіп қалған әнә шул мұңсулі ектән қонға сеңіп қалған. Ә нә шул моңсу ауыр сагыш Қанға сіңіп қалған. Элік-еліктен қанға сіңіп қалған. Ән әшул мұңсу ауыр сағыш. Ән әшул мұңсу ауыр сағыш. Ән әшул мұңсу ауыр сағыш. Жыр ахырында... Монсо, Монсо, Монсо ауыр сагыш. Бу хаман бир җөмлә бит әле. Э бир җөмлә, озын җөмлә бу. Ауыр сагыш. Монсо ауыр сагыш. Җир ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да ахырында Диңгез дулкыннарыдай Актарылып келіп шыгада? Казыр, дулкын... Дулкын... Ту амбер дулкын арыдай? Жыр охырында деньгиз дулкын арыдай актарылып келіп шыгада? Актарылып, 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 келіп шыгада? Жонларны титрэндиріп жібарі җаннарын титрендирп җибәрә Кем белә? Бәлки ул кем белә? Бәлки ул миллион еллар агып яткан шишмәләребез мөңәздөр. Бәлки ул миллион йыллар. ағып яткан шишмелер біз мұнадыр. Ана шул рәушлі жырға әурілгендір. Шишмелер біз... Шишмелер Энэ шул рәушле җиргә әүрелгәндер. Энэ шул рәушле җиргә әүрелгәндер. Әүрелгәндер. Уа, аша. Энэ шул рәушле җиргә әүрелгәндер. Әйе. Бәлки Хәлиқның шишмәләргә булган тирән мәхәббәте Бәлки Халықның шишмәлергә болған тирән мөхәббәте Әнә шулай зырға күшкәнндерр. Халықның шишмәлергә болған тирән мәхәббәте Әнә шулай зырға күшкәнндер. Тәм амбылды. Хәзер инде ансында язапыз Әйе, башында. Ахырына кадәр укып чыгам. Менә укыган вакытта интонациягә игътибар итәргә тырышыгыз, чөнки анда пунктуация билгеләренә әйе, ишара булачак. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңленнән нур алып Тирән туйғолар белән байытылғаннары ғына ұзон ғүмілі була. Нишек язарға шундый жырны? Күшлі тәсир сир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне нишек табарға? Үш-түрт көн буйы Аққыш күлі урманларында фәқаәт шул хақта уйланып доллқынланып өрдім. Шулай уйлана эзләнә долқынлана тургашұраа бер жыр тулайым пәйдә болды. Ләкин мин язғаннары сүзгененә бит әлі. Тулы мәғәнәсендәге жыр булып яңырасын үшін Аларны үзләренә лайықлы музыкаға салырға кирәк ді. Мин сүзләре музыка язуны үтееп, Sara ханымға müracaat ettim. Sara ханым, bu küyünde sözler yerdeminde eğitip bire olmağanlarını da eğitken, jırnı tağında tiren rek, tağında gaziz rek yona hisler, kişirişler bilen bayıtkan idi. Jırnın sonu yolları ne sebeple şu kadar küşlü təsir ite iken? Юғисә болй қарауға ғади сүзләр бит. Чынан да ғаадигіенә сүзләр. Сіз қаласыз инде без китәбез Біз китәбез йырақ иллергә. Өлкән буын яхшы хәдерлидер. Элек ир атның байтағы хатынын балаларын қалдырып Егетләр сүйгән ярларыннан айрылып, шиткә шизләп китергә мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтақ үлешенең ярты гомере үзәкләрне үзе, йөрәкләрне сыкрата торган айрылышу сагышы белән каушу шатлыгы арасында узган. Элек-электән канга сиңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш жыр ахырында диңгез дулхыннарыдай ақтарлып килеп чыга да, җаннарны титрәндерәп җивәрә. Кем беле? Бәлки ул миллион еллар агып яткан шишмәләребез мөңәдөр. Әне шул рәвушлы жырға әврилгәндәр. Бәлки халықның шишмәләргә бұлған тирән мәхәббәте әне шулай жырға күшкендір. Иқтибарығыз үшін рахмет, менімше әмі бізді яхшы етіп язды. Келесі үшірашуларға қыдар. Сізге бек зұр рахмет. Өзіңізге рахмет. Бек зұр рахмет. Ек нәфес ұқадағыз. Бек зұр рахмет. Фуат әфенді ұқығаныңыз үшін бек зұр рахмет. Икінші тапқар, енді икінші ларәттен бізге келіп, бізнің проекта бізнің ләбірге болғаныңыз үшін. Хырбайтли хунахлар, диктантны жиябыз? Біздің біля йозылған диктанты ғызны тикшыртыр ішін сізге татарша диктант акциясыны ин йоқын мейданшығын амиражияға титарга керек. Диктантларына қоя нишик жибарасын, тулырақ мағлимен diktant.tatar сайтінда. Шылаях сізге унайларақ бұлсын ішін билишмадар ішін телефонна да курсатябыз. Узган ел татарша диктант акциясында 30 ил һәм Россияны иллегә якын төбәгендә яшәүче милләттәшләре без катнашты. Татарстанның барлык районнарыннан 100 меңнән артык кеше диктант язды. Бүген дә төрле илләрдә яшәүче милләттәшләребез безнең белән элемтәдә. Австралия сүз Ассаламу алейкум, кадерле милләттәшләр. Австралиядан Аделаида шәһәрдән сезгә зур кайнар сәламләр юллыйбыз. 2021 елда Аделаида Австралия татарлары татарча диктант язайчак. Кушылыгыз, біргеләшіп, татар тілі бізні Шулай Шулайық бүгін біздің білі әлімтеді Қырғызстан. Бүтін дүниеда яшаған татарларына, Кыргызстан татарларына қайнар сәлем елейміз. Біз ел сайын шул диктантқа кушылабыз. Бұл ел дәдіз, әзір біз диктантыны язарға. Барамызға да ұнышлар тілейміз. Бирден булык, бирден булык! Кыргызтан рахмэтсіз гем Канадыга кушая биз. Дуслар, Дынья кулем татарша диктант акцияса баял алтыншы топкар узаша. Жиршуарында инжимбиртіклари кибе ксибилга милетташлары биз, Йолсайын татарша диктант йозалар. Биз бе Канадының Монреаль шахаринда яшауши милетташлар татарша диктант йоза сіз де Германия татарлары оқ бізімле бірге татарша диктант акциясынуздра. Селен, дуслар! Минам ісимам Алсу, мин Баварияда яшим. Германияда татарлар күп Берлин татар яшлары, татарлар Дойчланд, татар хатын қызларының ханым бірлегі ұйышмалары ішлимінда. Алдағы елларда біз Германияның башхаласы Берлинда музыка шахары Лепцикта, финанслар узеги Франкфуртта жиелып татарша диктант яздык. Бу елда да катнашачак біз. Бу шара дөньяның төрлі-төрлі тарафларында яшаген татарлар ишін бірләшу мүмкінлігі. Мене шулай шетелерді яшап ятушы милеттәшлері бізді хәр ел біздің білі әлімтеді. Ә біз татарша диктант акциясын олға таба дәуам итеп икінші үлішке Россия Федерации Тюбеклерина Кушебис. Россия Федерации Тюбеклеры Ишин Эзерленов Куилган Диктан текстын без ним были ее Ильсия Бедреддинова. Татар эстрадысының тонылған артиста. Татар жира. Милли премиялеры лауреата. Ризеле Исмагилова. Тертип радиусының жетекшесі. күп тапшырулар автора. Олы Баруша. Раэль Нургалиев, Татар Милли Крэши, Билбау Крэши буйнша Расийны хам Татарстанын от қазанған спорт ұстасы. 10 тапқыр дүния, 16 тапқыр Расий чемпиона. Ферзу Салихович, бүгін сіз Расий түбәкләрі үшін нинді текст оқыя Нинді әсерден үзік? Біз бұ диктантқа Ибрахим Салиховның Туманнарға түрінген ешілік тұрында романынан үзік сайладық. Мені Росі түбекілерінде татарлар бик көп яши, ләкен оларның татар тілләрі барысынық да яқшы деп әйтіп болмай, түрлі өлкәлерді түрлі дәрежеді деп әйтік, білім дәрежесі, татар тілін білі дәрежесі. Нешіп көлесіз, бұ текст ауырақ түгелме Алар олар үшін? Йоқтыр, бірден ол бір бит текст, 191 сөз. Барындан да қатылаулы сөзділер, мәсәлі, ниғайәт, әммі, Аны шетті тубеклара тугил, қайбалахы төзі біздай татарларда татарлар даби біля битірмейінді. Мина Фая Тон біздің татар тіліна шеттен кирген сөз булара. Биз аларын барсында баштан харифляб диярлик айтайшайк біз. Жонар көре хурхула керек ми, матор иттырып, ашық миша ана текысын оқып, хар кімга утимлиттырып иманым камер біздің тамашашылар Ялғышлық саларсыз, язып шуғалар дебуилі. Бірнені хотлау байбарда йог. Унүшлар тілік алайса, унүшлар тілік біздің студияға келген кунахлар бізгахам. Унүшлар тілік біз сізге акушылығыз. Кунахлар студияда уз урынларын олды. Буген сізге Татарша диктантны, Татарстан телеради компанисының директора, экс-диктор Фердуз Гымылдинову каяшақ.

Я забашты вакыры Ибрахим Салахов туманнарга төренгән яшлык турында. Ниһайәт кемдир кышкырды. Казан мин сәндрәдән ошып төшәрдей булып, башымны күтәргән идем, вагонның тимер төшәменә шақ иттем. Күзләремнән утлар шәшәрәде. Юк. Күп металпын мыйм, ашық бу урыннан тиз генә төшіп китеп булмый. Ә йөрәк ашқына, қазанны, бала вакыттан уқ қыйбыла саналған мұңлы, нурлы қазанны үс күзләрім білән көресейді. Әммә вагон дұңғышланған. Үйылшылар бірсі үстінде бірсі ұтыра дейерлік. Базан дигәш вагондагы бар халык бер юлы ишеккә таба аушты. Берсен бирсе, ите кысырыклы башлады. Халык берэс сирәгә төшкәш иденгә сикрдәм, тиз генә пальтомны кидем. Кулда чимадан, иңдә хапшық. Мине шунда ук ишеккә таба әтеп алып киттеләр хәйерле сәғәттә. Перронға шығу білән, яқшылап қазанны қарармын деген едім. Қай ауыл, көтәріп, ұшыртып алып баралар. Оң құлда чимадан, сұл құл білән, қапшықны тотам. Пальтоның түймәләрі вагоннан төшкәндә өк құйылып қалғаннар еді. Хәзер аның бер шабуы артта, икенчесен алдан тартып баралар. Сулда кызыл кирпичтен салынган бер зур бина. Арырақ, тарғына аралық. Каршыда ат башлары хәтле ташлар тушелген кин мейдан. Резина тегермешли фаэтоннарға жигілген аргамақлар тып-тып басып киләләр. Берсеннән берсе сылу, һавалы, кайсы җирән, кайсы алмашуар, кайсы күмер кара, кайсы сөттәй ак. Әйберләремне күтәреп, фаэтон көтүчеләр янына киттем. Шираттагы юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Мәйданда ялгыз үзем генә калдым текст шуның белән тәмам. Нибар 191 сүз, бер нинди хоркына шай бер дә юк. Бердә эшле торган авыр сүзләр, ниһайәт, ниһайәт. Әмма мин әмма дип әйтергән мөмкин, әмол әмма дип язла. Бер юлы сәгать, хавалы, фаэтон. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Аллага тапшырдык. Ибрахим Сәалаов әм романның исемен язабыз Томаннарға түренгән йәшілік турында Томаннарға түренгән йәшілік турында Томаннарға түренген йәшілік турында Томаннарға түренгән йәшілік турында Ніхайет, кемдер қышқырды? Қазан Ніхайет, кемдер қышқырды? Қазан Ніхайет, кемдер қышқырды? Қазан Қазыл үлден Мен Сәнндерәдән очып төшәрдәй булып, башымны күтәргән идем, вагонның тимер түшәменә шақ иттем. Мин сәнндерәдән Ми сәнндерәдән очып төшәрдәй булып. Мин сәнндерәдән, очып төшәрдәй булып. башымны күтәргән идем башымны күтәрген дем. Вагонның тимер түшәмінә Вагонның тимер түшәмінә Вагонның тимер түшшәмінә шақ иттм. Вагонның тимер түшшәмінә, шақ иттем. Мин сандырдан ошып төшәрдәй булып, башымны күтәргән идем. Вагонның тимер төшәменә шак иттем. Күзләремнән утлар шәшреде. Күзләремнән утлар шәшреде. Күзләремнән утлар шәшреде. Юк. Кюп металпын мэм, ашық Бу урыннан тизгіне тышып китіп болмай. Йоу, кюп металпын мэм, Йоу, кюп металпын мэм, Ашық Бу урыннан тизгіне тышып китеп болмай. Бу урыннан тизгине төшип китеп булмый. Бу урыннан тизгине төшип китеп булмый. Демәк, бу земля була, юк күпмә талпынмын, ашықмын. Бу урыннан тизгине төшип китеп булмый. Әйрәк ашкына. Әйрәк ашқына... Әйрәк ашқына... Қазанны әйірек ашқына Қазанны бала вақыттан ұқ саналған мұңлы бала вақыттан ұқ қибыла саналған мұңлы бала вақыттан ұқ саналған мұңлы нұрлы Қазанны Бала вакыттан ук саналған була нурлы казаны үз күзләрем белән күрәсе иде. Үз күзләрем белән күрәсе иде. Моңлы нурлы қазанны үз күзләрем белән күрәсе иде. Ә йөрәк ошкына казаны бала вакыттан ук кий була саналган нурлы казаны өск gözләрем белән күрәсе иде. Әмма вагон дынгышланган. Әмма вагон дынгышланган. Әмма вагон дынгышланган. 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 Әмма вагон дынгышланган. Юлчылар

қазан дeгaш вагондағы бар халық biр yюлы вагондағы бар халық бір юлы вагондағы бар халық бір юлы ишікке таба ауышты ишікке таба ауышты ишікке таба ауышты берсен берси әте, берсен бірсі әте қысры башлады. Вагондаға бар халык бір юлы ішикке таба ауышты берсен берси әте, қысры башлады. Берсен-берси-эте, қысры башлады. Қазан дигәш вагондағы бар халық бір юлы ишеккә таба авышты, берсем берсе әтә кысрыклый башлады. Халык бер әсәргә ятышкәш идәнгә сикердем, тиз генә пальтомны кидем. Халык бер әс сирәгә ятышкәш, халык бер әс сирәгә ятышкәш, халык бер әс сирәгә ятышкәш. İden gəsi Идән гәси кердем. Идән гәси кердем. Тиз генә пальтомна кидем. Тиз генә пальтомна кидем. Тиз генә пальтомны кидем. Халлык берэс ирәгә ятыш кеч, идән гәси Тиз генә пальтомна кидем. Гадер шираттагы җөмләдә тыныш билгеләренә ихтибар итегез. Құлда чимадан, инде қапшық. Құлда чимадан, инде қапшық. Құлда чимадан, инде қапшық. Міні шундау ұқ, ішікке таба әтиб алып кеттілер. Хайрли сағатта, мини шундау ұқ, мине шунда ук ишек кетаба мине шунда ук таба этеп алып киттеләр этеп алып киттеләр хәйерле сәгатьтә мине шунда ук таба кетаба этеп алып киттеләр хәйерле сәгатьтә Қызыл Юлдан мине шунда ук ишекке таба этеп алып киттеләр хәйерле сәгатьтә әлгерәк булдымы кызыл юлдан перронга чыгу белән яхшылап казанны қарармын дигән идем перронга перронга чыгу белән перронга чыгу белән перронга чыгу белән Яхшылап, қазанны қарармын дигән дем. Перронға шығыу белән Яхшылап, қазанны қарармын дегән дем. Кааяыл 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 күтәреп шыртып алып баралар күтәреп ошыртып алып баралар күтәреп ошыртып алып баралар күтәреп ошыртып алып баралар күтәреп ошыртып алып баралар уң кулда чимадан уң кулда чимадан уң чимадан Сул кул белән иңимдәге ҡопшыҡны тотам. Сул кул белән иңимдәге ҡопшыҡны тотам. Сул кул белән иңимдәге ҡопшыҡны тотам. Ун кулда чимадан сул кул белән иңимдәге ҡопшыҡны тотам. Иңимдәге ҡопшыҡны тотам. Пальтоның түймәләре вагоннан төшкәндә үк қойылып қалғаннар иде. Пальтоның түймәләре Пальтоның түймәләре түймәләре вагоннан төшкәндә үк вагоннан төшкәндә үк вагоннан төшкәндә үк қойылып қалғаннар иде койылып қалғаннар иде. Пальтоның тыймәләре вагоннан төшкәндә үк қойылып қалғаннар иде. Хәзер аның бер шабуы артта, икенчесен алдан тартып баралар. Хәзер аның хәзер аның бер шабуы артта, бер шабуы артта Хәзер аның бер шабуы артта, икіншісін алдан тартып баралар. Икіншісін алдан тартып баралар. Хәзер аның бір шабуы артта, икіншісін алдан, алдан, алдан тартып баралар. Сулда қызыл кирпіштен салынған бір зур бина. Сулда қызыл кирпіштен сулда қызыл кирпіштен салынған бір бина қызыл кирпіштен салынған бір зур бина Қызыл кирпіштен салынған бір зур бина арырақ тарғына аралық ралық арырақ аралық орарақ торгына аралык кызыл юлдан qarshıda ат башлары хәтли ташлар тушалган киң мәйдан qarshıda ат башлары хәтли qarshıda ат башлары хәтли ташлар тушалган ат башлары хәтли ташлар тушалган киң паршыда ат башлары фәтли ташлар төшәлгән киң мәйдан киң мәйдан эризина тәгәрмәсле фаэтоннарга җигелгән оргмаклар фа -э тып-тып басып киләләр эризина тәгәрмәсле эризина бір сөз фаэтон, фаэтоннарға жигілген арғамақлар, фаэтоннарға жигілген арғамақлар, тып-тып басып келелер. Фаэтоннарға жигілген арғамақлар, тып-тып басып келелер. Тып-тып басып келелер. Тып-тып басып келелер. Берсеннән берсе салу, хавалы. Берсеннән берсе салу, хавалы. Хавалы. Берсеннән берсе салу, хавалы. Берсеннән берсе хавалы. Берсеннән берсе салу, хавалы кайсы җирән Қайсы җирән кайсы җирән кайсы алмашуар Қайсы алмашуар алмашуар бергә язлаелган сүз кайсы алмашуар кайсы Қумыр қора, қойсы кумыр қора, қойсы сүттей оқ, қойсы сүттей оқ, қойсы жирен, қойсы алмашуар, қойсы кумыр қора, қойсы сүттей оқ. Айбірлярымны кутарып, фаэтон кітушилар янына киттим. Eyberlerimini kütərib. Eyberlerimini kütərib. Fa eton kütüşülər yanına gittim. Fa eton kütüşülər yanına gittim. Fa eton kütüşülər yanına gittim. Eyberlerimini kütərib. Fa eton kütüşülər yanına gittim. Шираттағы юлшылар, кунақлар, өз юлларына китеп біттілер. Шираттағы юлшылар, шираттағы юлшылар, шираттағы юлшылар, кунақлар, Үз юлларына китеп біттілер. Юлшылар, кунақлар, үз юлларына китеп биттләр үз юлларына китеп биттләр үз юлларына китеп биттләр шираттагы yolчылар кунаклар үз юлларына китеп биттләр ялғыз, ялгыз үзем мәйданда мәйданда Үзімгі нә қалдым. Мейданда ялғыз, үзімгі нә қалдым. Мейданда ялғыз, үзімгі нә қалдым. Мейданда ялғыз, үзімгі нә қалдым. Шуном лен шул? Текс темам? Охып шыға біз ма? Айнды. Айдагыз. Салахов Туманларға түрінген яшлик турында. Нихаят кемдер кышкырды? Казан! Мин сендерден ошиб тушердай болып, башымны кутерген идем, вагонның тимер тушамына шақ иттем. Кузлерімнен утлар шешреді. Йоқ, көп мэ талпын мэм, ашық мэм, бурыннан тезгене тушып китіп болмай. Айрек ашқына, Казанны, бала вақыттан оқ, қибыла саналған мұңлы нурлы Казанны, Üst kızlarım bilen Әмма вагон дыңғышланған, юлчылар берсі істіндә берсі утыра дейерлік. Қазан дегеш, вагондағы бар қалық бір юлы ішікке таба ауышты. Берсін берсі әтә қысырықлы башлады. Қалық біраз сирегі етішкеш, иденге тиз генә пальтомны кейдім, Кулда чимадан, еңде қапшық, мені шунда ұқ ішікке таба әтіп алып кеттілер. Қайырлы сағатті. Перронға шығу білен, Яхшылап, қазанны қарармын диган идим. Қаяул, көтәріп, ұшыртып алып баралар. Ун кулда чимадан, сул кул білян ингімдаги қапшықны тотам. Пальтонның тималары вагоннан түшкэнда үк қиылып қалғанлар иді. Хазыраның бер шабу артта, икінчісінін алдан тартып баралар. Сулда қызыл кирпістен салынған бір зурбина. Арырақ, тарғына аралық. Каршыда ат башлары хәтле ташлар төшәлгән киң мәйдан. Резина тегәрмәчле файтоннарга җигелгән аргамаклар арға, тып-тып басып киләләр. Берсеннән-берсе сылуу, хавалы, кайсы җирән, кайсы алмашы вар, кайсы күмер кара, кайсы сөтәй ак. Әйберләремне күтәреп, файтон янына киттем. Шираттагы юлшылар, кунаклар үз юлларына китеп беттләр. Мәйданда

чаптырмысы я. Кирә күрында әйткәлеп җибәреп яздыралар иде шуңа күрә бик зур рәхмәт. Менә шулай балачака кайткан кабек булды. Бик зур рәхмәт сезгә, бик телеэкраннар каршында утыручы тамашачыларыбыз, әгәр дә сездә бу өлешті диктантны безнең белән бергә язган булсагыз, диктантны кое анычек җибәрәсен. diktant.tatar saytна киреп барылык мәгълүматны билеп чыга аласыз. Бик зур Еси, яны, нишык язып шықтан, ауыр болды ма? Таныш билгілари курқыт аз гіне. Ай, сузлерге келген дауыр? Йо, сузлерге мейн алай бейкатая саңамындыр дей булям мейм? Мене таныш билгілари... Ә нишек уйлыйсың, менә бу бит инде син хәзер безнең Россия төбәкләре өчен диктант текстын яздың. Әйе. Россия төбәкләрендә яшәүче татарлар өчен авыр текст идеме, юк идеме? Кайбер сүзләр бар. Син менә айына 30 шар концерт, ярты елганда 180 концерт куеп, Россияны иңләп, буйлап ерген җирче булара. Кайда иң актив татарлар яши менә сөйләшеп, татар концертларына йөрә. минем концертка килгән бүтән татарлар да дәрт. Актив. Бик дәрт тиллер. Ну, потому что тиллер нашар бреллер, лекин концерт ларга килеп, мне нравится. Жирлар ашат от этого ирана. Бар. А у нас читлер гаши купи кешта нуксизле. Хами мне во урнда астазаклаб итесим киле, нек мне шуша меденият аша, жирлар аша, тилсакланаш иттубеклерде алар горовгадәтләрне сакларга тырышалар, телне сакларга тырышалар, ләкин анда татар телләре укытылмый мәсәлән, һәм үзара аралашуда бик сирәк әбиләр инде хәзер китеп баралар әкреннә, татар концертлары бу аралашуы алар өчен бик мөһим. Алар бик яратып карый. Татар концертлары, татар шаралары, хәм аңәмендә акцияләр кирәк. Шул татарча диктант акциясенә сездә кушылыгыз. Ризәлес мәгъиллене күргеш, гель бөрюк сүзләр рискәтшә. Тәртипле халык югалмый, татар тәртипсүз булылмый. Дөрес бит инде. Менә тыңлагансам мин дөрес бит ә. Дөрес бит ә дип уйлап кайдым. диктант акциясендә катнаштыгыз беренче тапкырмы? Булай утырып диктант язуым киши күз тапкыр әле кин мин 1 еллык özем диктант яздырган идем оку йортында. Э нинди ролдә булу авыррак яисә Октоши болу да джеймелті бол, чонки мен рус тілін дарек орала шатырған диктант гадиктант яздырған идим, оларны жаллэп, мина бігін битиңді Фердус бізге тиги шейнэп қаптырады байталар, гені октошларын шунын кибик шулхадар шин октоши кибик бауалар ішн бір шылып, янып кийб, яздырды, шулай екен айкенул, онда жаваплылык кубырэк. А мина бу татар шадиктант акциясын радиога да Кызык вариант булыр иде. хәтерле экраннар аркылы төрле Россия Федерациясының төрле төбәкләрендә яшәүчеләр белән элемтәдә. Гомумән, җир шарының төрле почмакларында сибелеп яшәүче татарлар белән элемтәдә. Ә радио аркылы да бу эшне эшләп булыр иде бит, Безне дә нәкъ шулай тәртипнең аның яшьлыгы Татарстанда әлегә бик киң җәелмәгән булса да, кушылта аркылы безне бүтән чит илдәге татарлар да милләттәшләр дә тыңлый. Бик яхшы идеяле бүген нас. Әле бит соң түгел диктор тавышы белән диктор тауышы белән рәхәтләнеп кенә әйе ул бит аудио кеше тыңлый кешене күрергә генә дим әгә менә бүген дикторны күрдегез аны ишеттегез хамана аңа кушылып яздыгыз радио аркылы шулай кызыклы вариант булачак яхшы киләсе елга әле алла бирса татарча диктант акциясы нашлай киңәйә бара рәхмәт резәлә кыддусовна килгәнегез өчен күрешкәнчегә кадәр үзегезгә рәхмәт татар тәртиплегенә түгел ул ғилемле дә зирәк тә белемле дә күрә язығыз диктант өзегізіне текшіріп қорар үшін болса да. бойынша ұн тапқыр дүния көләм чемпион қолған күші Раил үскет күш. Біз сұқланып тұй алмай біз сіздің оңғышларығызға. Ағым мәміне бу федерал сабан тұларда еркенде мәміне крэш вақытында ең күшілі күрешшілер қойсы үлкелерден келе. Қойсы үлкелерден аласыз но безнең ин кечлек рәшчеләр безнең Татарстанда бедәсе килә. Татарстанда, Татарстанда и сабантуйлар үткәндә менә бу сельский сабантуйлар, федераль сабантуйлар үткәндә әлбәттә безнең Татарстанда керошны яраттып карыйлар дип әйтәсе киле. Ну, калган менә сумлы сельский сабантуйлар булды. Пензель кесинде анда Коргалах аулда тиге и анан сон Самара кесине Галия аулунда. Ну кышли анда шул крашлер жила Россия буйнча крашлер жил без бербер без бля без бидеси киле сабантларга жилалар кышли крашлер. Араиля ле таган ижат када якан мин блям сиз бик матурт пшигрлер у кайсиз име. Ну сили мия. Бірі шығырден бірнек қадар куплет. Кімің язғанын білмейм, ана Лейлі Дөлетума, Елі Фенес Ерулім язған аңын шығыры. Башқа бірнешік тәт түгіл иратып, ираттырдым. Керек шақта турғай болып, куплерді сайрап тұрдым. Ағым сулар болып ақтым, кермәсме мі деп үзерге, әуірілдім шешетлерге, өрілсін деп үзерге. Дингізлер болып ярсыдым, дұлқынлар болып шаптым, емішақ жерлерге Якты мөң болып ақты. Хисләрем янар тау иде, Тоқтаусыз қойнап тұрды, Ялынып түгіл, Табынып түгіл, Яратып, яраттырдым. Әферин. Райл, бік зүр әхмәт. Біз сізге олда да бар тек ұңғышлар Біз рәхмәт келі өпіз. Сөз үзіздер, бік Рәхмәт, бік Рәхмәт. Яңа газета телеканалында татарча диктант акциясе дәвам итә һәм без 3нче өлешке килеп җиттек. Чителдә яшәүче милләт эшләре без өчен диктант. Сез дә безгә кушыла аласыз. Кагаз, калемләрегезне ала торган арада әйдәгез кунаклар без белән танышык. Гүлназ Исмағилова Гетиатулина, Россия Рәсәмнәр Бірлігі Ағзасы, Россия Рәсәмнәр Бірлігінің Татарыстан бүлікшесі Идәресі Ағзасы, Хүнершілер Палатысы Бірлігі Ағзасы, Татар қызы 2010, хәм Татар қызы 2014 бәйгіләрі Гран-при иесі. Гүлназ, 10 ел Түркейді ешіп қойтқан кіші бұлара, Түркейді ешіпші татарлар, хәм мұндағы татарлар шағыштырып, нинд

Жиелышып, без Туркияда болганда, Туркияда яшагенде бірге жиелышып, сабан туйларын матур итеп өткеріп, Габдулла Тукай, башқа шағайлары бізні иске олы кишелері матур яши біз. Асин, тағын, демек, тотар тілін білесін, Камил, түрікше яқшы сүйләшесін. Хам, түрікше яқшы сүйләш үгіне де түгіл әлі, бүгін Гүлназ ғарап

Рахмет. Нодир Бахауиев, Багавиев Корпорейшн генерал директора. 18 сегазил Америка кушмаштатларын да ешеп татар тотар Надир, 18 он сегазил Америка да ешеу дәуірінде, тотар тілін нишек унутмадың, нишек сақладың? Кубит китаплар на ухудам, желлар на желладам, ютуплар дан тен в не хородам, шлайтеп, дип, Ә сез эшләдерендә әя мәксат куйдым. Әйе. А, Bogachev Corporation нәрсә белән шөгыләнә? Э, без ракетларны конструировать итәбез. Э, хәзерге вакытта ракетларны 3 кулам басу белән ясыйлар, 3D печать белән ясыйлар. һәм э, мин инде монда килеп аңгыл инженерларны табып, монда да конструкторлар бюросын төзүргә тилим һәм мондагы э продуктларын инде экспортлап Америка Кушма Штатларында һәм башка илләрендә сатырга ниятләнәм. 1000 теле татарча мәкалә яздым, фәнни мәкалә. ул термотыш реакторның яңа тибы. һәм бу минем шул татар телен саклау һәм татар телен саклау өчен татар телендә фән һәм кисма алып бару мөһим дием. Хәм шулай итеп мин үземнең конструкторлар бюросында да һәм бәлки ниндидер дәүләт, мәсәлән, Таткосмосны ясасак, без анда татарча аралашырга тиешбез. Кайбер кешеләр трендлар артынан йөгерә, кайбер кешеләр трендларны ясый. Мин шул трендны ясарга өметләнәм. Искиткеш. Рәхмәт. Искиткеш сокланабыз. Надир, бүген нинди графикада язачаксыз диктантна? Албэтта мэктэпта біз қырыл графиксын уйрандык, амма мин кильгэш, мин хажи белән бітін түркі яңа рун графиксын біз ясадык. Мен ана али хатирлямим, шо ма көре рун графиксында язырға азырту гэл, шо ма көре қырыл графиксын куланардам. Чулпан Республикасының холыг артисты, Қозан бі ю ансамблі Чулпан, сіз қозан бүйі ансамбл білі әқар уақыт шетелерді еріп тұрасы, бірек тәмінен пандемияға қатлы деп әйтегіл гастроль тұрларығыз күрлеп тұрды. Қойсы елерді бұлырға әлгірдігіз? Санап кетсен уақыт жетмәз дейлерімі шоқты еріп шықтық олға шықыр. Күбісін шайынды біз бүтін Дүниятатар Конгрессы юнәліше бойынша ең бірінші милет әшілері біз білін Алар инде сагынып суса беткән безнең телебезгә, сәнгатебезгә биләр үзне бик хуплап каршылалар. Күбрәк инде аралашу бара. Австралия татарлары, алар ни бары ис кеше белән генә барлыгы торалар. Һәм шул ис кеше алар бу сүнчә бер типтен чыккан. Менә садриларга гаеләсә, анда бик ата-куга гаеләшү бабаларыннан менә олар таралганна Йыз кеше буларак, алар һәрбер бәйрәмнәрне, һәрбер туган көннәнердә хәтта милли кийиннә кийне, милли ризыкларны булдырып, бергә җыелып, җырлар, биюләр белән үткәрәләр. Битенесе Австралияда. Безр Австралия татарларына зур сәлам җибәрәбез. Борысы да татар шәсилеше, менә минем өчен бик шат катмалы Яшлар хәтта 20, 25 яшьлек яшьләр безнең яшьләрдән күпкә әйбәтрәк тә сөйләшәләр. Алар бүтәнсе бик бик современный рәвештә үсәләр. Англиша да бик әйбәт аралашалар. Ә менә алар безнең белән һәр вакыт татарча сөйләшеп, бурынгы сүзләрне кулланалар. Һәм күбесендә бурынгы исемнәр. Менә мин бары тик безнең яшьтәш исемнәре Шамил белән Равилны гына хәтерлим. Ә калганнары Магрифә, Самира, Әйтіп өтіргі сезонды, онды, бек көп. Қызық фактылар. Олға тамада біз сізге шынды эмоционал, шынды күнгілі гастролер тіліп қала біз. Енді қазір диктант яз өлішіне көше біз. Бүгін диктант текстін Татарстан Республикасының ұғат қазанған артисті ғалай әскер Камал театры актеры Фәмі Жиханшау құрды. Сәлем, Фәмі. Сәлем. Бұл айсын өлішіне Нише хәллерігіз? Әйбәт киткес не миманда ми мыда келеп жеттем һәм бүгін сит илде әшеуі татарларбызға біз Ғыммәр Баширровның туған яғам әшел биік әсәінән іззі оқ шапыз театретр гастролеріненә келгенді қайсы илді бирректә ұратып спектаккулерінні қарайлаларды эмоциялары? Китай. Татай, мин онда гылдыз булдым. Мин Қытайның бөтен коммунисти газеталарында язып чыктымлар. Ни өчен? Чөнки мин Кытайча үземнең монологымны иранып килгән идем. Хаухи, Шиммида Кембодоу, Вахин Зинжош чухамлы, битсе чушухамлы. Менә безгә нормаль исемле Кытай белгече һәм Юсеф Бикчантаев яратты, алар Кытайның өзендә яшегәннәр, алар телне камил рәвештә беләләр сайым зал кешле алкышларга күмеле иде. Ә инде спектакль беткәннән соң безнең менә фикер алышу булды. Шулай тамашачылар белән инде алар барсы да

Сагымдым сине. Саламлар сиңа. Сә, саламлар әйттек, диктан төгәл башлаябыз. Әйе. Битек. Баулар турайтып отырабыз. Башда мин сезгә текстны укып шақмын, ихтибар белән тыңлагыз. Сұрауларыгыз булса, шулай диктан яза башлаганчы сөри аласыз. Ә инде язган сырарға сұрарга ярамый. Гөмер Баширов Туған ягым яшел бишек. Ул арада инде урам тағында жанлана Аллы келі яңа күлмәкләрін кейіп, әрі шешеклі шуар ал япқышларын ябып, қапқа тіпләріне құршақ шекілі күшкіне қызлар килеп зейті. Унікі бала етеклі, зәңгер, ешіл, алсы күмәк кейге қызлар кәс-кәс басып, шулпыларын шылтыр-шылтыр китереп, қаядыр әдір юмыш баралар. Ақ, Zengar yalsı satın külmək istinən jingsiz qara kamzol kiyip, kalapışların kıngır salgan mut yigitler, garmonşını yartıp, koyadır uz yolları bilen kiteler. Qapqa tıbına beyrem şək yingən qartlar şıxıp Тағын біраздан урамнар атларының ял қиырықларына қызыл шоқлар таққан егетләр, еш өсімір малайлар тула. тұла. Олар ерттан ертқа кіріп шоу ғыр келіп, емір қазиып ерейлер. Шул арада ғармон тартып, жырлап та жібергелейлер. Сабан тұйының бірінші күнінде шул емір қабілен мейдан ашыла. Башта балалар күреші, аннары олалар татына. 20 әләр, шулмә кәталәр арқан тартышы буйниләр, хәтта ат чабышлары да булып ала. Әмма булар һәммәсе дә сабан туеннан бисмилла сыгана. сізге бүгін бүген язачак текст менә шушы. Сабан туйлары инде бездә оздыручы ситилләрдән килгән гонакларыбыз белән силәш ChIP алдык, күзалды кызга килгәндәр дип Сабантуй мимә сабан туй Нимә карагыз? Ниндә аңлашылмый торган сүзләр бар. Ол япкыш. Ол япкыш нарсайында бізнін? Фарту. Кызларның, эйе, фарту крушасы. Ол дында ябулатырған. Шушынды бізнін ол япкыш. Ол іки сюздан тара. Ол, һәм япкыш. Уртасында анын колынлык бильгісі біла. Ол дигаш колынлык бильгісі біла. Хамма. Хамма, ямша, ха, яхша, баштанок, мин сізге бұларын айтмим, ай, суз барышында шақан ауыр сузларын айтип китаримын. Сіз азир әзер Азир. Бірінші жимляны баштатыңлыйбыз, яза башлыйбыз. Бірінші жимля. Ул арада инде урам тағында жанлана түше. Ул арада инде урам тағында жанлана Тише, тағында кушлыб язла ма? Айрым язла. Айрым. Шин ки біз даңы чырып-халдырып оқысақ, джимле узгарми. Улара инде урам тағын жанна на тиша. Хилафлы кильмады бит, шуан кура айрым язла. Аллы-гыллы яңа кульмэклярын киеп, Ири шешеклэшуар ал-япкышларын Капка төпләренә қоршақ шикелле кечкенә қызлар килеп җитә. Ихтибар белән тыңлагыз. Монда үтерләр бар. Үтер болған җирдә мен нишләдем? Паузы. Пауза бердем. Һәм паузы пауза бергәнне ихтибар белән Язабыз. Аллы гөлле. Аллы гөлле, яшелле саралы, зурлы кечкенәле алар нинди сүзләр? Яңа Kulmeklerin kiyip, ərə şəkləli ərə şəkləli şuar ol yapqışların demək ol digəş qolunluq bilğisi quşulu bi yazılan yapqışların yobub ol yapqışların yobub şulpan ларын ябып, капка тіпләріне куршақ шикілі кішкіне қызлар келіп жите. Қызлар келіп жите. Үлгіресіз мә? Үгі. Нпта немәк тыңлыбыызз хәмтерләрне қоябыз. Аллы гөлле яңа күлмләрін ейп, Эреш әәккле шелар ал япқычларын ябып. қаапқа төпләріненә қоршақ шикелле ешшкененә ызлар килеп ә. Киттек тыңлыбыз, Уникешәр балай тәкле, зәңгәр, йәшел, алсы күлмәк кейген ыпшы қызлар, кэс-кэс басып, жылпыларын шылтыр чыылтар китереп, қаядыр йыммыш белән баралар. Язабыз, Униккішәр. Бала итеклі. Зенгер. Яшыл. Алсу. Кульмак киген. Купшы кызлар. Купшы. Купшы кызлар. Кас-кас. Кас-кас. Басып. Шулпаларын шылтыр-шылтыр китерп, китерп, қоядыр юмыш билен баралар. қоядыр юмыш билен баралар. Коядыр юмыш билен баралар. Нокта. Танлайбас, уники шарбалай текли, зенгер, яшыл, алсы кульмэк киген кобшы кызлар, кэс-кэс басып, шылпыларын шылтыр-шылтыр китирип, хоядыр-имыш білям баралар. Утарилар манда шоқтай, іхти барлы болған сіздар дай бойлим. Зәңгәр яллысы сатин күлмк өстіннән жеңсіз қара камзу кейеп, әләпүшләрін қңғыр салған мут егітләр гармончаны әртеп, қаядыр өз юлары белән китәлер. Язабыз ақ Зәңгәр ә асы Саты күлмәк өстнән. Жинксис қора камзоу киеп, Жинксис Ж, хам, ұн, Харифляры, ими, хойрок милен, Жинксис қора камзоу киеп, Каляпушларын қынғыр салған мут тигитлер, Каляпушларын, Каляпушның нер сайкан биласыз ма? Хейшиксыз. Ол безнең нәрсә инде? Баш киеме, киеме түбәте дисек тә буладыр. Калапушларын кыңгыр салган мут егетләр кыңгыр шулай үнг хәрефын иктебарысыз калдырмагыз. Кыңгыр салған мут егетләр гармунчыны ияртеп Қоядыр үз юллары білян кітэлэр? Қоядыр үз юллары білян кітэлэр? Нықта? Танлый біз? Ог зенгэр яулсу сатин кулмэг істіннен жингсіз киеп? әләпүшләрің қыңғыр салған егіл гармоншыны тіп қядар өз юлары б кәләр. Каапқа төбінә бәйрәмш кейінген қортылар шығып баса, қапқа төә бәйрәмше кенген қорртлар шығып баса нықта. Копка тибіне бейрамшек кийнген, Кортлар шыгып баса. Бейрамшек кийнген, Кортлар шыгып баса. Димек, бу булды біздің бір абзас. Мында біз билдик, Нишик итіп азриланалар, Нишик баралар, нишик кийналар, Хам икиншы фикір киташык олгатаба. Икінші фикир башланғанда койан? Яңа йолдан. Аны икінші тирлі бетті байтканда қызыл йол деп дейтелер. Тағын браздан урамнар атларның ёл қирықларына қызыл шуқлар токкан егітлер. Яшу ісмір малайлар білян тулам. Тағын урамнар адларның атларның димәк монда сезнең өчен авыракларсыз булар дип уйлыйм ял қойрыкларына ял дигәч без сезә куябыз ял сезәк қойрыкларына койрыкларына кызыл şuклар тақкан ягитләр кызыл şuклар тақ Кан дигенда ниша ка ишитасыз? Ике. Ике ка, дирис. Йегитлер. Яшусмир малайлар білян тула. Яшусмир. Яш дигаш нишкалик билгаса хуила ма? Йог. Йог, айя, анда у харифа тарашуна кури, Яшусмир, ку шалаб языла бир сус. Яшусмир малайлар білян тула. Малайлар білян тула, тан Тағын біраздан урамнар отларының ел қиырықларына қызыл шуқлар тоққан егітлер, еш үсімір малайлар білен тұла. Олар ерттан ертқа кіріп шауғыр келіп юмір қазай берілер. Олар ерттан ертқа кіріп шауғыр. Неше көлесі шауғыр, неше кәзіла? шоу ғыр келіп, йомырка зиеб ерилар. Йомырка зиеб ерилар. Танлай Олар йортан-йортка келіп, шоу ғыр келіп, йомырка зиеб ерилар. Манда біздің үш өтір. Тартып, Шуларада, шул арада гармун тартып, зир та зиеб аргалилар. Шул арада шул Орада гармун тартып, жырлапта, жырлапта, нишик языла? Айрым. Жырлапта зибергелилер, әлерге іхтибар итегіз. Зибергелилер. Нокта. Шуларада гармун тартып, жырлапта зибергелилер. Сабан туйының беренче көнендә шул юмырка белән мәйдан ачыла. Язабыз. Сабан туеның ничек языласыне инде без ачыкладык шуллай бит. Туен сабан туйының, беренче көнендә көндә шул юмырка белән мәйдан ачыла. Мәйдан ачыла. Күнінде, бірінші күнінде. Әйе, шоу емір қабілен, мәйдан ашыла. Өлгіресі мә күлінесі? Әйе. Аға, мәйдан ашыла. Нұқта. Ашыла. Таңлайбы, сабан тұйының бірінші күнінде шоу емір қабілен, мәйдан ашыла. Бошта балалар күреше, аңнары алалар тотына. Бошта балалар күреше. Аңнары нишә ән хәрефиш төсез? 2. Аңнары алалар тотына. Алалар тотына. балалар күреше, аңнары алалар тотына. Йыгэрэшэлэр, шюлмэк ваталар, аркан тарташы буйнилар, хэтта ад шабышлары да булы бала. Язабыз, йыгэрэшэлэр. Баштан инди харифе йедиріз. Йыгэрэшэлэр. Сузықлар тишып кулмасын, ями? Йыгэрэшэлэр, шюлмэк ваталар. Ваталар. Аркан тарташы буйнилар. Аркандар тушу буй нилар. Хэтта ад шабышлары да булы бола. Ауырсус. Хэтта. Нишаты? Ики. Икаты. Биринши нинди аваз? Нишке аваз. А. Асонгы іжикте? А. Хэтта. Ад шабышлары да булы Шабышлары да булы бола. Таңлай бас. Йыгіршэлер, шульмэкваталар, аркан тартышы бойнилар, хатта ад шабышларда болу ала Хам сонғы жүмли, бисмилласы диган сүз була шар, бисмилла, нер сайынду ол? Ошлай, гади халық тілін дайталаринда, агузи бисмиллахи рахмани рахим, минна шайтани ражимдан калған бисмилласы, димаганда икаллах, бисмилласы. Таңлай Әмма булар әммәсі дә сабан тұйының бисмиллассы ғына әлі. Демәк жәмәғәт, бұ да айрым қызыл елдан язылы, әм бұ біздің сонғы жүмлебіз. Әмма бұлар, әмма бұлар, әммәсі дә хава, хәйкәл дегендегі ға, әммәсі дә сабан тұйының, сабан тұйын яза біләсіз енді, бисмиллассы ғына әлі, бисмиллан аңлаттым, ғ Кадер тамашачылар, хөрмәтле оқучылар, хәзер мин текстны яңа баштан укып чыгам. Сез ихтибар белән экранларга карамыйсыз, әүзегезнең язған кагазларыгызга карыйсыз һәм кулак белән мине тыңлыйсыз. Сез әзерме? Гиттек. Гөмер Бәширов Туган ягым яшел биşik. Олара да инде урам тагында ялланатышы, аллы гөлли яңа гүлмәкләрен кийеп Әре шәкелле шуар ал япкышларын ябып, ҡапҡа типлернә ҡоршаҡ şekilli кешкенә қызлар килеп йиде. 12 кешәр бала итекле, зәңгәр яшşil алсы күлмәк кийгән ҡупша қызлар, кэс-кэс басып, шулпuların шылтыр-шылтыр китереп, ҡоядыр имош белән баралар. Уак, зәңгәр ялсы сатин күлмәк үстендә җиңсез қара камзуҡ кийеп, ҡалапүшләрнең ҡыңыр салған мут йигетләр Гармуншаны ертіп, қоядыр өз юллары белән китәләр. Қапқа төбінә бәйрәмә кейінгән қорртлар шығып баса. Тағын біраздан урамнар атларының ял қыйрықларына қызыл шуқлар таққан егетләр, йәшүсмі малайлар белән тула. Олар йұрттан йыртқа Шоу шоуір килеп йұырқа жеыйып еләр. Шул арада гармун тартып жырлап та жеибәргәлиләр. Сабан туйының бірінші күнінде шул юмырқа білән мәйдан ашылы. Башта балалар күреше, аннар ұлылар тұтына. Егіршәләр, шул мәк оталар, арқан тартышы бұйнилар. Хәтті ат шабышлар да болып ала. Әммә бұлар, әммәсі де Сабан туйының бисмилласығына әлі. Міне бізнің бүгінгі текстіпі шулайды. Бағалар, сұрауларығыз бар ма? Мин ше мына бер кемнең бер нинди сырау калмады. Бик аңлаешлы итеп җиренә җиткереп укыдым. Рәхмәт. Рәхмәт Сафарова. Хәзер язган кагазларын җыеп ма? Ха, әйе, язган кагазларын барысында исем фамилияларыгыз язасыз. Тутырабыз. Исем фамилияларын тутырабыз. Барлык нәтиҗә. Не? Диктант татар сайтыннан сіз күрә алачаксыз. Хәзер мин сезнең белән барыгыз белән дә сау Әгәр дә инде ниндидер ауыр сүзләр булган икән сез моны һич шиксез ирәнегез бәлки үзегез өчен яңа сүзләр дә ашкансыздыр һәм инде башировның ғөмәр ағаның матур текстында ишеткәнсездер деп уйлыйм киләсе очрашуларга хәтле сау булагыз Татарша диктант дөнья күләм билим тикшерү акциясы ахырына якынлашты. 3 өлеш эш диктант. Татарстан Республикасы, Россия Федерациясы сөтебәкләре һәм шитилләр. Бүген студиға келген қунақлар білән бірлікті, қар тіләген онлайн форматта татарша диктант язып қарай алды. Язылған диктантларыны қоя жіберірге тулы мәғілмә диктант нұқта татар сайтында әшілеріні бүгіннен текшіре башлай әшіақлар. Татарша диктантыны филологлар, профессорлар, филология фәннәрі, докторлары тикшерешек. Нәтижелер 30 күн дәвамында билгеле булашак. Әлеге сайтқа кирип нәтижелерне карарга онутмагыз. Бүгүнгә шулар мин Гүлнәсәфәрова сезнең белән сау булашам.